Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле кич, кадерле дуслар! Чыгышыбызның башында ук Рафаэль белән безнең тәүге концертыбызга килгәнегез өчен олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бүгенге концертыбызда без сезгә төрле чор, төрле зәвык җырларыбыз белән берләшеп, моңланып та алырбыз. Так, миннән башка эшләргә булдыгыз, да? Без бит алай сөйләшмәдек. Без эстраданы иң кызыксындырган, иң шул сорауга җавап бирергә Кем кемне? Яшьлекме, әллә тәҗрибәме, җырмы, биюме? Бу шуңа җавап бирергә тиешбез. Нәрсә дип апа, Рауль Галиев кая диме? Сез бит Риза Шәрәфи белән Рафаэль Якуповның концертына килдегез. Кем беренче күңел үзендә җырлый ала кирәк булса. Газинур дорфаланма инде, тамашачы бит кызыксынып сорый. Равил абыеңа ияләнгән инде халык. Аны бөтен җирдә дә таныйлар. Дип, Рафаэль белән без кеше танымаслык мени? Мин ул мәгънәдә әйтмәдем, Газинур. Ярый, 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 талашмыйк, Риза ханым, талашмыйк. Сез кереп әзерләнә торыгыз. Киләсе чыгышыгызга мин матур иттереп Рафаэльне игълан итәм. Вот. Син өстеңә басып китә алмалай. Смотри. Юк, сөйләмә инде, Газинур. Безнең һәрберебезнең үзебез тамашачыбыз һәм дә инде тамаша бирегә безнең концертыбызга килгән. Яра, яра, әйттем исә кайттым. Шуны бел, мин синең якта если что, я? Все, булыр, брат. Әйдә, игълан итәм. Хөрмәтле мөхтәрәм тамашачы, сез әзерме? Рафаэль, син әзерме? Әзер. Көчле алкышлар белән яшь талантлы егетебез. Солист Ильяс. Хәйдәр Бигишев. Рәшит Ваһапов исемендәге конкурсның лауреаты. Яшь талантлы җырчыбыз, Татар моңы конкурсы лауреаты. Көчле алкышлар белән. Рафаэль Якупов! Рафаэль Латыпов түгел, Рафаэль Якупов, Латыпов килеп кенә. Сау булыгыз. Матур яманчаларыбыз сезгә бүләк итәм. Саумы өмет, саумы тормыш, саумы дуслар, туганнар. Биек түрләргә менәләр, булган диеп торганнар. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Дус туганнар, сөйгән ярлар, бәхетлегә торсыннар. Тормышларга зарланмыйча, тугры булып калсыннар. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Матур тормыш, матур тормыш, телим мин сезгә, дуслар. Бергәләшеп җырлап алып, дигән куллап җырларда. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Эх, гомерләр, гомерләр, гомерләр матур үтә, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә ни җитә. Уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәүләргә булсын сезгә, дуслар. Бик зур рәхмәт. Хәерле кичләр, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле дуслар. Инде яшь артистка килгәндә, мин инде яшь артист һәм дә инде башка яшь артистларга килгәндә, мине таныдыгызмы дигән шушы сорау белән чыкканнарын күңелемә бик тә хас түгел. Чөнки җырчы гади булып калырга тиеш. Җырчы ул үзенең җырларын дәрәҗәле урында җырлап, халыкка хезмәт итеп яшәргә тиеш. Менә киләсе җырга күчкәндә, һәм дә инде төрле композиторлар җырларын җырлыйбыз. Яшьләрнекендә һәм дә инде олы булган композиторларыбыз да, инде тәҗрибәле булган композиторларыбыз да. Һәр җырга килгәндә, инде бу җырны бик нык яратып башкара Фәннур абый Сафин сүзләре, Халит абый Хатыйпов көе, Моңлану, бергәләшеп моңланып алыйк. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Фәнир абый Хатипов кебек композиторлар, алар бик тә дәрәҗәле. Һәм дә инде без яшь буын инде, яшь композиторлар белән дә эшлибез. Иҗатта дустым, минем Реваль Хисматуллинның каршы, сезнең каршыгызда хәзер җырлаган җыры, дәртле җырларының берсен бүләк итәсем килә. Реваль Хисматуллин Люция Әминевич сүзләренә язылган Тын, тын, тын гына дип бер кыздырып алыйк әле, киттек бергәләп. Сугачтым куллап куйдым җирдә җирдә чишмәгә сөйгән ярны көтеп йөрим серләрендә чишмәгә тын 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 гына акчы чишмәм ярсыма авыштырмында серләрне шешә алмам ярыма тын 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 гына акчы чишмәм ярсыма авыштырмында серләрне шешә алмам ярыма. Менә шушылар белән эшләп йөрим инде мин, җәмәгать. Әйбәт егет үзе. Әмма холкы бит тиз үзгәрә дә куя. Сәхнәгә чыкса, кая барырга белми. Каядыр бикләп куеп җырлатмыйча интектергәннәр диярсең. Белмим инде, әллә безнең буын картаямы шунда? Без бит менә шушында сәхнәдә генә җырлап ияләшкән. Ә хәзерге яшьләрне карагыз сез. Бер куплет җырлаган арада өч тапкыр сәхнәне әйләнеп, залга төшеп менергә дә өлгерәләр. Шаккатмалы. Ярар, әйдә, аларның үз тамашачысы, ә мин сезне ял иттерергә дип чыктым. Менә шушында салмак кына йөргәләп торырмын. Бар да элеккечә, сез күнеккәнчә. Тормышның рәхәте, бүләгендә сала иде дөньяда. Яшәү дәвам итә, алда ниләр көтә, торган саен ныграк сынала. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын бәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын бәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү ярыш микән, әллә ялгыш микән, аңлый алмас адәм баласы. Борчу куанычы, шатлыгы юанычы, иңгә салып күпме арасы. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын бәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын бәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Шулай итә, алда ниләр көтә, хәерлесен теләп һәр эшендә. Сөюгә диелеп, сөеп һәм сөелеп, яшә җирдә, яшә, әй кеше. Яшә үзе бәхет, яшә алтын бәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын бәхет, белеп яшик җирдә кадерне. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхетле, һәркемгә дә гомер кадерле. Һәркемгә дә гомер кадерле. Яшик, яшик бәхетле. Ышанам, озакка аерып торсам да, сине юкта юксынам кайнар кочакта. Тормышым мин синсез күзаллый алмыймын. Ышанам, яратам барын да аңлыймын. Ышанам, киләчәк бүгенгә, ышанам, язмышым тик булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Ышанам, базларын җуя алмас көннәре. Син янда, җанымда кояшлы көннәре. Ятларым, телләр сөяксез сөйләсә. Язмышым, тормышым яхшыны көйләсен. Ышанам, киләчәк бүгенгә, ышанам, язмышым тик синдә, син булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Ышанам, киләчәк бүгенгә, ышанам, язмышым тик синдә, син булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Ышанам, мин сиңа, беләсең үзең дә. Әйткәндә үтисең, торасың сүзеңдә. Уйларым аңлыйсың күземә карасаң. Тормышым түгәрәк янәшә баралса. Ышанам, киләчәк бүгенгә, ышанам, язмышым тик синдә, син булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Ышанам, киләчәк бүгенгә, ышанам, язмышым тик синдә, син булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Син булсаң, күкләрне кочалам, ышанам мин сиңа, ышанам. Ышанам, ышанам, ышанам. Бик зур рәхмәт алкышларыгыз өчен, бик зур рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Әле мин сезгә Рафаэль белән ничек концерт куярга булганны әйтмәгәнмен икән бит. Шуңа аптырап утырасыз ахрысы. Ни бит әле, Рауил абыегыз картаеп китте бераз. Юк ла инде, сау-сәламәт үзе. Өй тирәсендә эшләре артты. Я ул ләүкә ясый, мунча төзи, я ул өй сала, тәмам Әлмәндәр картка әйләнеп бетте бугай инде. Ә концерт куярга кирәк. Менә шулай уйланып йөргәндә, шәһәр филармониясендә Рафаэльнең репетициясенә тап булдым. Репертуары бар, тавышы бар, ә ерактан караганда, нәкъ Равил Галиев. Сез дә шулай дисезме? Ә? Коеп куйган Равил. Тагын нәрсә кирәк инде, мин әйтәм. Менә ир-егет Рауил дип баш әйләнгән дип уйлый күрмәгез тагын. Ирләр алар шундый булырга тиеш. Рауил кебек, Рафаэль кебек миниатюрный. Метр да 55 сантиметр. Кыскасы, бүгенге көндә татар эстрадасында Рафаэльдән дә миниатюрный егет юк. Минем чакыруыма ул бик шатланып риза булды. Сезнең, миңа сезнең Юк теләмим дигән җырыгыз аеруча ошый дигән була. И аларга әйләнә инде. Ярар әйдә, күңеле булсын. Сез дә рәхим итеп тыңлагыз. Кызык кеше инде бу Резеда Шәрәфиева. Максатчан ханым. О, 2 ел, 2 ай ел дип әйтәм. 2 ай буе үгетләде инде концертыбызга алып бар инде зинһар өчен. Мин әйтәм, сезгә классик алып баручы кирәк. Вакытым юк дип тә әйтеп карыйм. Юк, барыбер үзенекенә иреште. Әй, шундый куанды инде. Ризалашкач. Әле тавышым да бик матур дигән була. Тавышың гына түгел, сайрауларың да бик матур икән синең, Газинур. Сезне мактап маташа монда. Бик максатчан ханым бие. Юк, аннары үзегезгә генә әйтә торган бер сүзем дә бар әле. Менә сез яшьләр турында әйтеп киттегез, бер куплет җырлаганда залга да төшеп менәләр, җөгереп йөриләр дип. Өлгерләр дип, өлгерләр. Өлгерләр, нәкъ шулай, мин дә шулай дим, ләкин менә Рафаэль чыгыш ясаганда сез карап китегез, яме, ул менә аска төшеп, үзенең дискларын таратып йөрде. Үзе белән бер тартма алып килгән. Концертыгызны икегез куясыз, ә дискларын үзенекен генә тарата. Газинур, тукта әле, безнең программа кая китә соң? Рафаэль, син тынычлан, без синең белән хәзер икәү җырлыйбыз. Тынычлан. Ләкин тамашачылар янына төшеп торма, зинһар. Менә шушында янымда гына басып тор. Буталам алайса. Бер сүзсез, Резеда ханым. Озакта куялмый, йөрәгем таянмый, җиталмас йолдызга юллар. Мин кояш нурында, яктыда, җылыда, әниемдә, куенымда югалам. Ялгышмы яраттым, сөюне аңлаттым, ялгышмы күңелнең шатлыгы, ялгыш дип уйлама, язмышка сылтама, ярату хисләрнең сатлыгы. Үземдә аңламыйм, ятларны аңламыйм, син диеп кочакка атылам. Төннәрем көн кебек, торалар көлеп, күңелем хисләргә сатыла. Ялгышмы ярату, сөюне аңлату, ялгышмы күңелнең шатлыгы, ялгыш дип уйлама, язмышка сылтама, ярату хисләрнең сатлыгы. Мин яшим, димәк, мине ярата. Ялгышмы яраттым, сөюне аңлаттым, ялгышмы күңелнең Гафу, мин күлмәкләремне барлап чыгыйм әле. Бөтенесен дә күрсәтеп бетердем микән? Бар, бар, Резеда апай, барлап чык әле. Карап кына матур гына иттереп. Алкышлап озатыйк татар эстрадасының иң күлмәкле җырчысы Резеда Шәрәфиева. Чыннан да, хөрмәтле тамашачылар, күлмәкләре бик күп аның. Ни дисәгез дә, 25 елдан артык шул ук фужерный фигура. Калган артистларга килгәндә, име, елына ике тапкыр ябыгып, ике тапкыр тазарырга да өлгерәләр инде. Мин карап торып торам да, мин 25 елдан ничегрәк булырмын икән, анысы бер вакыт кына күрсәтер. Ә, ни дип әйтәсем килә, хатын-кыз өчен дә, ирләр өчен дә вакыт төрлечә үтә, үтә. Һәм дә инде чираттагы җырымны җырлыйсым килә, Булат дустым белән бер моңланып алыйк әле, яшь наратлар. Яшь наратлар көен җырлап узды. Көмеш кырлар пар атта. Мине сөям озатып калдым сине. Бөдрәләнеп үскән наратлар. Мине сөям озатып калдым сине. Бөдрәләнеп үскән наратлар. Асылмады йөрәк ярсулары, басылса да юллар тузаны. Урман буена яшь наратлар, син калдырган көйне җырлыйлар. Әле булса минем күңелемдә көмеш кыңгыраулар шыңлыйлар. Синең җырыңа калган кебек яшь наратка карап узам. Синең җырыңа дә бик яратып башкарам шушы җырымны. Башыма бәла килгәндә, туганыңны танырсың. Кыен чакта ярдәм сорап, туганыңа барырсың. Башыма бәла килгәндә, туганыма барырсың. Кыен чакта ярдәм сорап, туганыма барырсың. Ике туган бергә килсә, сандугачка сайрашыр. Чын ихластан улым мин синең, хәлләреңне сорашыр. Ике туган бергә килсә, сандугачка сайрашыр. Чын ихластан улым мин синең, хәлләреңне сорашыр. Туган туган булып кал, Күрешү хәсрәт шатлыкта. Туганлыкның кадерен бел, Яши саулык байлыкта. Ике туган арасына Чит-ят кеше керә алмас. Туган күрсәткән хөрмәтне сиңа беркем бирә алмас. Ике туган арасына чит-ят кеше керә алмас. Туган күрсәткән хөрмәтне сиңа беркем бирә алмас. Ике туган арасына чит-ят кеше керә алмас. Туган күрсәткән хөрмәтне сиңа беркем бирә алмас. Ике туган бергә килсә, сандугачта сайрашыр. Чын ихластан улым мин синең, хәлләреңне сорашыр. Чын ихластан улым мин синең, хәлләреңне сорашыр. Ә, Рафаэль туганым, ни хәлләр синең? Аллага шөкер, Газинур, миңа калса, концерт бик әйбәт бара. Шулай, шулай, матур җырлыйсың икән. Анда Калкасына. Анда кемнәрдә кызлар киенеп торалар. Фотога төшергә синең белән. Бөтен Инстаграм видео белән тулды. бик ансат. Чөнки бүген халык бик шушындый актив булганнардыр инде ул, ә? Шулай, шулай, халык әйбәт, ләкин Резеда апа гына бик канәгать түгел әле. Резеда бүген ул юк, юк, ул канәгать була алмый берничек тә. Ул канәгать буласы килеп дәшер, әйтер юк. Юк, нишләп дәшми дисең? Кемгәдер дәште ул, телефоннан озак кына сөйләшеп торды. Шул синең урынга кеше эзли инде ул. Шуңа күрә соң йөрсен, программадан төшеп калуың да бар. Так, мин, конечно, төшеп калганнан түгел, төшереп калдыра алмыйсыз да сез мине берничек тә. Аңладыгызмы? Рәхмәт Шәймәгулов сүзләре. Риза Хәким көе. Әйтмә син, авыр сүз. Китик бергәләп җырлыйбыз. Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син, бик кыска гомергә. Син минем гомерлек юлдашым, син чәчкән йолдызым, сөйгән яр. Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син, йөрәк бит болай да яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисе бар әле. Бик авыр юллар булса да, тап миңа шул вакыт җылы сүз. Авыр сүз әйтәсе килгәндә, әйтмә син, сөеклем, әйтмә төз. Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син, йөрәк бит болай да яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисе бар әле. Иртәсен кичендә миңа син, кызганма карашың җылысын. Шул чакта йөрәгең белән син сөюең артуын тоярсың. Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син, йөрәк бит болай да яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисе бар әле. Китик бергәләп! Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син, йөрәк бит болай да яралы. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисе бар әле. Җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисе бар әле. Җырларны гөрләтеп, шаулатып яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә. Рафаэль Якупов! Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Минем иң яраткан апам бит ул. Без алар белән гел каядыр очып кайтабыз. Бик зур рәхмәт сиңа, апа. Ләкин соңгы алар була. Шушы концертны кыздыру өчен күпме тырышам, ә? Шушы эстрада халкы шуны аңламый. Ә? Концерт бит ул, концертта бит ниндидер көндәшлек булырга тиеш, ниндидер көтелмәгән борылышлар. Шулай бит? Кызыграк бит алай. Балалар җитәкләшеп җырламакчы булалар. Эй, хәзер халыкка ул кирәк түгел. Әле Исемендә концертка кем кемне дигән бик хуштырттым. И, күпме интегеп беттем. Ярар, хәзер мин козырларга күчәм. Шалтырдан кая йөрим икән? Алло! Да, мин әле бу. Кая, кая? Все, керәсең, давай. Не, давай, Рөстәм бай янына кереп торма. Юк, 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 сюрприз булып керсен, әйдә, сразу туп-туры сәхнәгә, әйдә, игълан итәм. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Татарстанның атказанган артисты Равил Галиев үзе. Хәерле кич. Исәнмесез. Алдан ук әйтеп куям. Минем өчен борчылмагыз. Бар да яхшы. Кем өчен борчылырга, монда Рафаэль өчен борчылырга кирәк. Ник чакырдыгыз? Бик җитдимени шулай? Равил, бик, бик җитди. Бик җитди. Резеда ханым, үзе, үзе, үзебез беләбез, сезне бик хөрмәт итә, сезне сагынып кына искә ала. Шуңа күрә үзе чакырырга читенсенде. Шуңа күрә үзем шалтыраттым, сөйләшкәнчә, акчалар буенча, бөтенесе буенча матур иттереп җырлап, бүгенге концертны бизәп, үзегез бергә җырлаган вакытларны искә алып башкарырсыз дип уйлыйм. Ярар, анысын гына булдырырбыз. Көчле алкышлар! Җырлыйсызлар, алда үсте, шулай бит. Әтиемнең шәл, бабаемның атасы, әтиемнең шәл, бабаемның атасы, сөйгән ярлар булмагач, кайтасы да ятасы, сөйгән ярлар булмагач, кайтасы да ятасы. Самавырның күмерләре янып китми йөрмәсен, самавырның күмерләре янып китми йөрмәсен, сиңа калдым карасын, мин ялынып йөрмәсәм, сиңа калдым карасын, мин ялынып йөрмәсәм. Сандугач сайраган булыр, сайраган булыр, сандугач сайраган булыр, сайраган булыр, борынга сөртән бит сайраган булыр, борынга сөртән бит сайраган булыр. Җиргә тияр әле, әтиемнең шәле, җиргә тияр әле, бабайга да әти чыккан миңа да тияр әле, бабайга да әти чыккан миңа да чыгар әле. Көн күреп, көн күреп, көн күреп китә берүк, көн күреп, көн күреп, көн күреп китә берүк, көн күреп кисән киярсең, өйләнә күрмә берүк, көн күреп кисән киярсең, өйләнә күрмә берүк. Алла итәргә кирәк, Алла итәргә кирәк, Алла итәргә кирәк, Алла итәргә кирәк. Сез дусларга рәхмәт әйтеп кайтып китәргә кирәк. Сез дусларга рәхмәт әйтеп кайтып китәргә кирәк. Сез дусларга рәхмәт әйтеп кайтып китәргә кирәк. Тегеләрнең янына кереп, кирәкләрен әйтергә кирәк. Колагыма ишетеләсеңме дип торасың түгелсең бу? Мин инде мин күрүемә бик шат түгелсең ахры. Шат булганга әйтәм бит инде, аптырап киттем, көтелмәгән очрашу булганга. Ә миңа көтәсең диделәр. Кем әйтте? Анысы мөһим түгел. Бик сагынгансың икән, диделәр. Нигә 20 ел бергә эшләсәң, сагынырсың да, гаеп түгел. Менә бусын яхшы әйттең. Әйдә әле минем белән. Нәрсә синең белән? Әйдә минем белән бергә. Нәрсә синең белән Берәр туен җырлап кайтып китермен ичмасам ди. Соң шулай диген аны. Бәлки соңгы тапкырдыр. Әстәгъфирулла. Мин сине гаепләмим, Резидә. Сине аңларга була. Рафаэль яшь, чибәр, моңлы. Егетләрне сайлый белдең инде син. Центрда 55. Син бит мине шул чагында аңламадың, минем кайнар хисләремне тыңламадың. Мин бит анда исән идем, беләсеңме? Белмәдем шул төшләремә керәсеңме? Син бит минем гомер буе җыйган назым, син бит минем гөлчәчәкле назлы язым. Син дә мин дип, мин дә син дип көябез бит. Мин дә сине, син дә мине сөябез бит. Син бит минем гомер буе җыйган назым, син бит минем гөлчәчәкле назлы язым. Син дә мин дип, мин дә син дип көябез бит. Мин дә сине, син дә мине сөябез бит. Син бит мине буш сүзләргә эреткәнсең, кайнар салып, салкын суда эреткәнсең. Юләр булдым, аксыз дип кабат-кабат, як уйларым күңелемнән зинһар тара. Син бит миңа яратам дип килгән идең, сөюемне чын икәнен белгән идең. Җуелмаган йөрәгемнән сине урын, миңа гына килсен иде барыр юлың. Син бит миңа яратам дип килгән идең, сөюемне чын икәнен белгән идең. Җуелмаган йөрәгемнән сине урын, миңа гына килсен иде барыр юлың. Алар өчен исемле халык мәхәббәтен яулаган халык җырчылары. Рөстәм Шәрәфиева, Равил Галиев. Туктале, Газинур, туктале, нәрсә сөйлисең соң син һаман? Син нәрсә ышанмыйсың дип белем. Валлахи дип әйтәм, менә монда басып, бер-берсенә карап, җитәкләшеп җырлап тордылар, име? Апа күрдегез бит, Равил Галиев килде. Вот, син ышанмыйсың. Менә апаның йөзенә дә чыккан кадәр Равил Галиевнең чыгып җырлаган, ә һаман аның җырларын җырлап утыра. Соң, ә син ышанмаган буласың. Эй, Газинур, Равил абый монда килеп бик әйбәт иткән әле ул, ә? Уф, үләм. Юк, тукта, мондый концертка кунаклар килүе бик тә әйбәт ул. Соң мин дә шулай дим бит. Син дә чакыр дим, тик алырга гына. Соң, кызма, әйдә, хәл итәбез без аны. Әйдә, кемне чакырасың? Кемне чакырасың? Шалтыратам. Менә кемне чакырасың? Шалтыратам. Калган чакта өйдә ялгызым. Язмыш безне сынамады түгел, Уттан алды, салды суларга, Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Язмыш безне сынамады түгел, Уттан алды, салды суларга, Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Минем өчен син гел маяк булдың, Төнлә аем, көндез кояшым. Үзең әйбәт, шуңа сөюемә Җавап бирәм, җаным мин түгел. Язмыш безне сынамады түгел, Уттан алды, салды суларга, Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Язмыш безне сынамады түгел, Уттан алды, салды суларга, Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Сиңа аңлый белдем һәр халәтем, Минем күңелем үзең әйбәт, Шуңа җавап итеп минем сөюемне тоясың. Язмыш безне сынамады түгел, Уттан алды, салды суларга, Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Язмыш безне сынамады түгел, Уттан алды, салды суларга, Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Бирешмичә җиңдек давылларны, Икәү гел янәшә булганга. Икәү гел янәшә булганга. Берсе өстеннән, берсе якын. Сәхнәгә менгәчтен, мин Әгерҗе районы Ижбулы авылы кызы. Кемнәр монда әгерҗеләр бар, баштан да күп сәлам. Менә шушы Резеда Шәрәфиева концертына тыныч кына килим дигәнем булмады килеп. Малаем, оныгым 4 яшьтән цирковой мәктәптә укыды, 7 ел. Последний пенсия акчасына колхозный рыноктан чәчкә алдылар. Килә ява, килә ява дип җырны үттереп шуны 7 ел йөрдем. Аттыкы пенсиямне алып. Ике тапкыр лауреат булды. Цирковой школада укып. Хәзерге вакытта хореографический училище бетерә, Миннехановтан стипендиясен алып, гел бишкегә генә укый. Менә хәзер чәчәк бирә. Чәчәк алып килгәннәр. Үз билет 8 январьда 2 билет сезгә бүләк иттем. Валерий. Телефоннан шылтыратып, Аника дип, ул мине Абика дими, Аника дип, Газиз сабый. Пожалуйста, последний акчамны чәчкә алып бирдем. Әйтә торганнар, Резеда Шәрәфиевага кем нинди чәчәк бирә дип, кечкенә малай шулай өйрәттеләр. Әллә аның малае микән дип, минем оныгым. Курс Советского района бүләк булып барсын. Тәби басып, бераз ачынгач, әниләрнең карап күзенә без әйтәбез. Әни, үсеп җиткәч, тәти күлмәк алам үзеңә. Тәмле конфет, лимон, әфлисуннар, әниләргә вәгъдә итәбез. Вәгъдә итәбез дә үсеп җиткәч, өйне ташлап ерак китәбез. Онытыла биргән вәгъдәләр дә бала хәтере җәйге күбәләк. Әниләргә бер ни кирәк түгел. Бер җылы сүз, үзе зур бүләк. Алар исән чакта вәгъдәләрне үтәмичә дөнья куабыз. Бер уйласаң, без бит әниләргә терәк булыр өчен туганбыз. Көч-куәте беткәч, әти-әни игелек көтә бала-чагадан. Сабый чакта әйткән вәгъдәләрне искә төшерикче яңадан. Тәмле конфет, лимон, әфлисуннар искә төшерикче яңадан. Читкә китеп таралыштык инде. Һәр баланың аерым тормышы. Синең хәер-фатихалар белән башланган безнең юл башы. Тик күзләрең яшьләнмәсен әни. Бар да яхшы, Аллага шөкер. Без телибез ныклы сәламәтлек. Белән үтсен диеп сөйләй гомер. Мәңге, мәңге яшәмәсен иде. Сине әни шатлык бәхеттә. Үтсен иде барлык көннәреңдә. Куаныштан торган рәхәттә. Тик күзләрең яшьләнмәсен әни. Бар да яхшы, Аллага шөкер. Без телибез ныклы сәламәтлек. Белән үтсен диеп сөйләй гомер. Тормыш матур инде бар җитә. Яшәргә дә гөрләп яшәргә. Төрле хәлләр башка килгәндә дә. Беләсең, әни, нишләргә. Тик күзләрең яшьләнмәсен әни. Бар да яхшы, Аллага шөкер. Без телибез ныклы сәламәтлек. Белән үтсен диеп сөйләй гомер. Без телибез ныклы сәламәтлек. Менә шушы җырымның авторы Илшат Фәйзов. Шәп сүзләре. Рәхмәт, Илшат. Рәхмәт. Матур шигырьләрең өчен, матур җырларың өчен зур рәхмәт. Минем клубымның геройлары. Алиакберовлар гаиләсе. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Зур рәхмәт, алкышлар. Резеда Шарафиева. Резеда ханым, бу чыгышыгыз миңа аеруча бик ошады бит әле, ә? Ник башкача ошамаган идеме әллә? Юк инде, ошамадан түгел, мин нәрсә дип әйтәсем килә, без бит төрле буын кешеләре. Сез кыз дигәндәй, мин җегет, һәм дә төрлечә фикер дә йөртәбез. Эй, җаным, син җегет, мин кыз дип сүз сөйләп торма инде монда. Без сәхнәдә барыбыз да бер артистлар. Шулай бит? Юк инде, мин әйтсәм дә әйтим. Юк, мин әйтсәм дә әйтим инде. Менә нәрсә дип әйтәсе килә. Менә сезгә хатын-кызга инде бөтен шартлар да тудырылган. Керне стиральный машина юа, савыт-сабаны посудомойка юа, идәннәрегезне робот-пылесос себереп жуып бирә. Ә безгә шул җегетләргә һаман көрәк тә сәнәк. Шулаймы, җегетләр? Әйбәт көтүдә инде кызлар. Әйбәт. Синең сәнәк тотмаганыңа ничә ел булды инде, Рафаэль? Юк инде. Сез сөйләп торасың. Фәлсәфә генә буларак дип әйтә алмыйм мин моны. Фәлсәфә имеш, менә шушындый философларга бер генә тапкыр бала таптырып карарга иде, әйме? Сәнәкләрен шартлап Шулаймы, кызлар? Ярар, туктале, кызганы син. Мин инде тегендә буш торганчы диеп, синең күлмәкләреңне дә үтәп кенә куйган идем. Кереп карыйсың килмиме? Рәхмәт, минем бөгәрләрме күлмәкләрем, Рафаэль? Шулаймы? Әйе. Ярар, алкышлар белән Резидә Шәрәфиева. Сабырлар аша сиңа кайтам иртән, сиңа илдә язда җилкәнем. Бердән-берем дигән җаным тәнем сөйгән, син икән ул татлы җиләгем. Яратлар белән сабырлар аша кайтам сиңа, кайтам җаныем. Җилләр искән чакта синең сулышыңа гөлләреңә карыйм. Татлы уйлар белән сиңа кайтам иртә, башка юллар инде эзләмим. Юанычым минем, шатлыгым да бүген, дөрес юлда дөрес уйда мин. Яратлар белән сабырлар аша кайтам сиңа, кайтам җаныем. Җилләр искән чакта синең сулышыңа гөлләреңә карыйм. Репертуардан да куллана беләбез, репертуар да шәп бит, ә? Шәп, шәп, әйе, мин дә шулай дим бит. Үзең генә җырлама дим. Юк, туктале. Нишләп котыртасың соң син мине концерт башыннан, ә? Минем дә чакырыр кешем бар дип әйттем бит инде мин сиңа. Үз вакытында чыгар. Яра, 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 яра. Мин шул булсын өчен генә татар эстрадында яратам дип талашырга. Мин һәрвакыт ниндидер сенсация, скандал булырга тиеш. Гел булмаса да, юл кырында яткан җонлы чүпрәктә булса да мин булырга кирәк. Кызык кеше, кызык кеше син, әйбәт. Ну, Халык, халык ярата. Халык ярата. Юк, халыкка теге бу әйбер ошамый берничек тә, әйбәт. Чөнки мин сиңа нәрсә дип әйтәсем килә. Халыкка ошый сәхнәдә җитди мөнәсәбәттә инде үзеңнең җырларыңны җиткереп, һәм дә инде сәхнә ул иҗат итү урыны. Уйлап карап чыгам син. Менә хәзер үзе тамашачы хәл итә. Яра, яра, әйттем сиңа. Әйттем. Бар, бар, чыкта, бар, бар. Яратабыз сине генә, сөенеп һәм сөенеп яшәргә насыйп булсын һәрберегезгә бу дөньяда. Киттек, Наил Шәймәрданов бие. Раушан Әшәпова сүзләре. Яратабыз сине генә. Су буена барыйк әле, учаклар яныйк әле. Яшьлектәге кебек дөрләп, ялкында яныйк әле. Кара минем күзләремә, бир карыйм сине генә. Сине генә, сине генә яратам, сине генә. Кара минем күзләремә, бир карыйм сине генә. Сине генә, сине генә яратам, сине генә. Су буена барыйк әле, дулкыннар ярыйк әле. Үткән еллар яктысына борылып карыйк әле. Кара минем күзләремә, мин карыйм сине генә. Сине генә, сине генә яратам, сине генә. Кара минем күзләремә, мин карыйм сине генә. Сине генә, сине генә яратам, сине генә. Китеп Өмір кышкыйрак әле, тал яма яфрак ярган. Вакытларны алыр итү, безне чәчәккә сарган. Кара минем күзләремә, мин карыйм сине генә. Сине генә, сине генә яратам, сине генә. Кара минем күзләремә, мин карыйм сине генә. Сине генә, сине генә яратам, сине генә. Эх, карыйм. миннән? Юкмы? Туймадыгызмы? Аллага шөкер, җырлыймы соң тагын берне? Җырлыйммы? Дәртле җырларым белән дәвам итәм. Риват Хисмәтуллин көе һәм инде иҗат җимешләренең берсен сезгә тәкъдим итәсем килә. Килмә, дисең. Кызлар китте бергәләп, әйдәгез. Бу концертка нәрсә дип кирәге бар инде моның дип. Уйлаучылар булдымы? Бар, дип китте. Мин инде дөресен сезгә әйтеп китәсе килә. Дөресен дә бүген бик шәп концерт, безнең коллегаларыбызның концерты. Инде менә Резеда Шәрәфиева, күрмәсеннәр качкан. Рафаэль Якупов концертының исеме дә «Кем кемне» дип атала бит инде. Ярар, кем кемне булса, мине генә тимәсеннәр, Ходай. Мин нәрсә әйтәсе килә, монда инде ике җырчы, ике шәхес, төрле яктан бар кунаклар, шулай ук тамашачылар, кемдер Резеда апаны яратып килгән, кемдер Рафаэль ягыннан шулай ук. Махсус кунакларыбыз да бар. Мин үземне таныштырып китәсе килә, мин үзем Рафаэль ягыннан килдем дип. Туйда булган кебек әйтим әле. Без инде аның белән 6 ел дуслар, инде менә шундый дус мөнәсәбәттә концертлар белән бергә йөрибез. Мин анарга дусты буларак шуны телисем килә. Болай гына өйдә ята алмадым. Чөнки ул минем дустым. Дуслык шунда беленәдер инде менә. Бик теге урысча әйтсәк переживает, дулкынлана. Мин әйтәм шушы вакытта поддержать итәргә килдем аны. Поддержать итәрлек җирем булмаса да. Ләкин шуны әйтәсе килә, менә шушындый Рафаэль кебек нәни миниатюрный буйда Ходай Тәгалә тарафыннан күпме моң кертелгән. Әти-әнисенә рәхмәт өчен. Бу дөрестән чын шәхес дип әйтәсе килә. Менә мин Рафаэльгә телим чын күңелдән шуны, халык мәхәббәтен югалтмыйча, озак еллар халыкка хезмәт итеп, һәм инде әлбәттә дуслыгыбызны саклап, безгә халык, безнең ипиебез шул, халык мәхәббәте бетмәсен иде, һәм артык бары тик моң, исәнлек, саулык һәм халык мәхәббәте теләп калам. Инде үземә килгәндә дөрестән дә инде безнең өчен ул иң беренче халык мәхәббәте бит инде. Мәхәббәт тә төрле була. Әти-әни мәхәббәте бар, әби-бабай мәхәббәте, егет белән кыз мәхәббәте. Иң мөһимедер инде ул тормышта әни бала мәхәббәте. Нәрсәдән дип әйтәм, бу тиз генә киенәсең дә бар, болай эшләп йөрим, Рафаэль инде килмәде, изен килмәде, син дип җырлап торган вакытта әни шалтырата. Мин әни сөйләшә алмыйм, бабу, әйтәм, концертта. Улым тукта, бүген 2 декабрь, кар ява да кар ява, подштанины киеп киттем. Менә әнинең борчылуы әйме, 29 яшендәме син, 49 яшендәме син, 69-мы, әни һәрвакыт борчыла. Менә залга карасам да, яхшылап карадым инде бу айдан бире. 80% хатын-кызлар утыра. Шулай бит. Әтиләребез утыра. Әниләребез иң күбе. Шуннан соң әбиләр, кызлар булачак әниләр. Инде шушы форсаттан файдаланып, күптән түгел генә безнең әниләр бәйрәмендә булды бит. Минемчә, ул әни исән вакытта һәр көнне әни бәйрәмедер. Мәңге яшәгез, елмаегыз, балаларыгызны кадерләп яшәсеннәр. Бер карасаң, үзем дә ата кеше бит инде мин. Ике бала атасы. Үземә килгәндә теге Аллага шөкер, тормыш иптәшебез белән безнең кечкенә генә бәйрәм кую теге. Өйләнгәнемә җәмәгать 6 ел булды. Аллага шөкер, 6 ел яшибез әйме, бер әрләшкәнебез юк. Гел кыйнашабыз. Шаяртамын, әлбәттә. Без хатын белән дә бик кызык кына таныштык теге. Үзем бу ягыннан булгач, хатын да минем бу ягыннан. Бер заман вокзалга килгән идем, 2012 еллар булгандыр инде ул. Полный бездә поезд тиз озак тора торган вакыт юк аның. Үтә дә китә, үтә дә китә. Бер заман мин гомердә поездга соңга калган кеше күргәнем юк. Тегендә поезд артыннан өч кыз чаба. Ике блондинка да бер брюнетка. Моның ике блондинкасы кереп өлгерде, теге бер брюнетка калды мескенкәй. Әй, үземчә жәлләп куйдым мин. Әйтәм, милитәрәм киткәндер инде поездга соңга калды, мин кайчан барып китәм, Минем шундый бер начар гадәт бар, хатын-кыз жәллим. Шаңка әйтмешли, минем күңелем женский общежитие җәмәгать. Әй, әйтәм, елар инде хәзер. Елар, истеричный килеп утыра теге. Әйтәм, гафу итегез, сез бит, әйтәм, соңга калдыгыз, нигә сез көләсез дигән идем. Ничек инде көлмисең? Теге ике туры мине сатырга килгән иде бит. Менә шушы минем хатын булды. Исеме Земфира менә. Аллага шөкер, әле дә бергә. Аннан соң инде безнең улыбыз туды. Малайның исеме Раян. Бик куандым инде малай туганда. Теге без гастрольләрдә гел йөргәч, как раз малай туганда миңа шалтыраталар роддомнан. Здравствуйте, я вас поздравляю, вы стали папашей, послушайте вашего ребенка. Әйтәм, неужели сөйләшә белә? Шундый рәнҗи булып китте, мин әйтер инде хәзер. Атай сәлам дисәм. Көтәсең бит инде. Үзем бала-чага, тагы бер бала-чага булды. Уйнарга иптәш. Ул менә хәзер дә дулкынландыра, шундый куаныч була инде. Беренче ике сүзен көтәсең бит инде. Әттә дип әйтерме, әннә дип әйтерме? Сездә әттә, әннә дип каршылыйлармы? Юк, кеше бармы сезнең? Сөйләшмисең. Минем теге юморист булгысы булгач, беренче ике сүзе мәммәм дә куку иде. Мәммәм дигәне әни дигәнне аңлата, куку дигәне мин. Әти әйтмешли, малай да белә үзеңнең кем икәнен. Бер юлы бит инде һәм кунаклар кайтып төште, бала күрергә кайталар ди инде. Шундый рәхәт чак. Үзегез беләсез, авыл йорты бит тула кунак туганнар белән. Сездә кеше кереп кайтса, кая яткызасыз кунак? Сездә дә идәнгәме? Бездә дә теге мактый-мактый яткызалар, һавасы чиста ятыгыз ди. Ә хырылдый торган. Кая? Идән астына дибез. Алла кунакчыл икән. Бер концертта сораган идем, берсе әйтә, чоланга ди. Ә мәйтәм, кунаклар 23 февраль кайтса, барып шундый икән чоланга. Безнең җизнинең пропискасы кухня җәмәгать. Нык хырылдый инде теге, гәүдәгә дә зур. Әле җәй көне кайтты, сузып яткызганнар дигән Ходай нигә кухняга. Баш очы туры килгән җәй көне бит инде. И кухнядан лента төшә чыгып ябыштыра торган. Авыз тирәсе шул тирәдә. Хырылдаганда бит тяга белән хырылдыйсың. Бер генә тяга алды, бер чыгып калмады дигәндә. Питание включено. Ладно, чепуха. Ну, подумаешь, мужик кеше бәйрәм икән бит инде. Нормально бәйрәм иткән, йоклый. Хатын-кыз бит инде иртә белән торып, обязательно кыштыр-кыштыр кухняда йөрергә кирәк. Хатыны чыккан инде матур апа, посуда жуырга үз башына иртән балтырга кирәк бит посуда жуырга. Суга баскан, су ага бит инде. Мин белмим, белмим анда җизни ни төш күргәндер ул. Монда су ага. Бер заман җизни выжылдата башлады. Кухняның да краникын ябып була, син җизнинең краникын ябып була. Шуннан бирле кайтканнар юк. Шаярту шаярту белән, ладно, малай малай белән, минем әле кызым да бар бит. Кызымның исеме Ленара. Иң кызыгы шунда, мин үзем башка кара чәч, Земфира кара чәчле, Раян кара чәчле кыз сары башлы. Күбегез уйлыйсыздыр инде, гастрольдә озак йөргәндер, инде ул кайтмагандыр. Мин әзерләнеп килдем. Минем бер туган сеңлем сары башлы. Теща сары башлы. Белмим инде, мин үземне шулай дип тынычландырам. Нәрсә дип әйтим инде, җәмәгать? Принтерның да кайчандыр краскасы бетә бит. Оренбургка баргач әйткән идем шулай дип, пропаганданы да, чего ты иртә беткән әле син? Юк, җәмәгать, борчылмагыз. Үземнеке дер. Юк инде, әлбәттә, шаяртам. Аллага шөкер, улым да бар, кызым да бар, үзем дә исән-сау, дусларыбыз да яныбызда, коллегаларыбыз да, иң мөһиме, тамашачылар, сез исән-сау булыгыз. Менә бергә бердәм булганда без инде барысын да җиңербез, Аллаһ боерса. Сезнең дә үзегезнең балаларыгызны исән-сау аякка бастырып, өйләндереп, кияүгә биреп, оныкларыбызны үзебез дә өйләндереп, кияүгә бирергә насыйп булсын әле. Туймадыгызмы? Туймадыгызмы? Туймыйсыз инде, акчагыз түләнгән бит. Мин инде, Рафаэль, юк дип тә маташкан идем. Инде сөйләрмен дип. Бүген бит инде моң концерты буларак, сез беләсез бит инде, мин андый моңлы кеше түгел. Бер җыр бар инде минем, җырла җырла дип әйтәм. Бу бит инде моң концерты бит инде, моңлы кешеләр булырга тиеш. Мин үземне беләм теге җырчы түгел икәнне, җырлаучы гына. Ну, Рафаэль, поддержите, юкмы? Бер генә, түзем инде, яме. Кил, утыр, яныма дип аталар. Тегеләрне киңәштергән. Филипп Киркоровка кул чапкан кебек чабыгыз. Ә ничек Шарафка кул чабасы? Әйдә, тегеләр, ял итик әле. Кайчан күрешәбез, әйдә? Ак кирәкте, кирәк димәде, күңелгә ул сапны шуны сайладым. Эсселек яраттым, үземә караттым, хәзер кирәк түгел миңа башка берәү. Килеп тор яныма, ябышсын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Килеп тор яныма, ябышсын җаныма, сөеп кара әле бер тагына да. Кәефләр ничек? Ишетмисез? Сүзләре бик шуны йөрәк түрендә. Сөям сине динең, җаным минем динең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәү. Килеп тор яныма, ябысып җаныма, сөеп кара әле бер тагын. Килеп тор яныма, ябысып җаныма, сөеп кара әле бер тагын. Син минем күңелнең кояшы, Ходайдан сораган бәхет юлдашы. Бирче бир кулыңны, барыр юлларымны, барып телим синең белән генә үтәргә. Килеп тор яныма, ябысып җаныма, сөеп кара әле бер тагын. Килеп тор яныма, ябысып җаныма, сөеп кара әле бер тагын. Килеп тор яныма, сөеп кара әле бер тагын. Килеп тор яныма, сөеп кара. Китеп әйдәгез. Килеп тор яныма, ябысып җаныма, сөеп кара әле бер тагын. Килеп тор яныма, ябысып җаныма, сөеп кара әле бер тагын. Сөеп кара әле бер тагын. Сөеп кара әле бер тагын. Рамил Шәрапов! Көчле алкышлар! Баскып кебек чәчәк җибәргез килә. Рамил, бик зур рәхмәт. Яңа табылган юлга мөмкин. Барып нәзәр. Рамил Шәрапов, көчле алкышлар! Рамил, бик зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт, дустым. Әле концерт концерт белән банкет ничәдә башлана әле ул? Мин карап торам, без җыясың син, башта ник килгәнсең болай, аягың да тазарган. Әйе, шул. Безнең бөтен кунакларны озатып бетергәч, сәхнәләрне җыеп бетергәч, төнге өченче яртыларда банкет башлана. Син ул хәтле көтеп тора алмассың инде. Юк, юк, мин бит инде мишәр, мин ни хатын контейнерлар биреп җибәргән. Минем ресторанның адресын мин пока тутырдым. Әйдә, күрсәтәм, юл аркылы корейский ресторан бар. Син шунда барып тор, без килеп җитәбез. Әле сәхнә артында, әле сәхнә артында Рәүил белән сөйләшеп тордык. Ул да әйтә, бик килешеп торасыз Рафаэль белән бер-берегезгә, ди. Нәкъ минем яшь чагым дигән була. Яшьләр аны-моны уйлап тормый хәзер. Без генә ул сәхнәгә чыга башласак, нәрсә киергә икән дип калтырап тора идек. Хәзер шортик та сәхнәдә, футболка белән джинсы да шунда. Әллә әртис, әллә урамнан узып барышлый гына берәү кереп, җырлап китәргә булган. Ләкин шунысы шатландыра, хәзерге тамашачы концертка килгәндә артистка караганда да зәвыклырак, затлырак итеп киенеп килә. Шулай бит? Шулай. Сәхнә халыкны тәрбияләргә тиеш дип әйтәләр иде элек. Менә халык тәмам тәрбияләнеп бетте хәзер. Сәхнә генә тәртипсезләнеп ала кайчак. Ярар, күп сөйләп җырлашып утырырга дип җыелдык бүген. Ә мин сәхнәгә якын дустым, сәхнәдәш, сәхнәдәш дустым. Башкару осталыгы белән дә, зәвыгы белән дә, буйсыны, холкы белән дә мине гел сокландырып торган Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбелханованы чакырам. Әйдәгез! Алсу Әбелханова! Яндыра бәгырьне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәктә бары син һәм өмет. Янымлы хәбәри, кайда син, каянда? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Янымлы хәбәри, кайда син, каянда? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, күзләргә үләннәр шылганнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәкләр, бер-берсен күзләргә чыкканнар. Эндәшеп зарыган, кайда син, дөньям? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, кем белә, дөньяда син барын. Эндәшеп зарыган, кайда син, дөньям? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, кем белә, дөньяда син барын. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, кем белә, дөньяда син барын. Алсу Әбелханова. Үзем рәхмәт инде. Менә шундый матур концертына чакыргансың мине. Тамашачыларым алкышлар жәлләми. Кара әле, үзең дә гел яшь егетләр белән генә җырлыйсың бит, ә? Ничек соң анда, Рафаэль? Ничек? Син әллә нинди сораулар бирәсең, Алсу. Нишләп? Әле бит миңа да сольный концерт ясарга кирәк. Миңа да берәр шундый матур гына җырчы егет кирәк иде бит. Сиңа аны сиңа бирергә җыенган кеше юк әле, Алсу. Безнең әйе гастрольләр көннәргә язылган. Шулаймы? Шулай. Аны синнән сорарга түгелдер үзендә. Аны Рафаэльдән сорарга кирәк. Рафаэльчик! Алсу, син теге җырны җырлатасың тагын. Кайсысын? Көндәш җырын инде, көндәш җыры. Көндәшкәй. Шәрәф бирде. Әлбәттә, без көндәшләр түгел. Әлбәттә, без алкышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Игътибар иткәнсездер, бу чыгышымда мин сезгә күптән таныш булган җырларымны башкарам. Элеккеге карчыклар гомер иткән күлмәгем бу диеп, сандыкта әйбер саклаган кебек, мин дә шулай гомер иткән җырларымны бик яратам. Яңгырашларын да артык үзгәртәсем килми, аранжировкасын да әзрәк шомартып, шомартып алган чаклар була бераз. Ә инде бөтенләе белән заманчалаштыруны күңелем кабул итми. Замана 5 ел саен үзгәрә хәзер, ә җырлар дөньяга бер генә тапкыр туа. Әллә ни уйлама, хатлар да юллама, көтәм бит тик синең килүен. Күңелдә юктыр хис, көтәм мин иртә кич, сагындым елмаеп көлүен. Йолдызлар көттердем, ул синең бәхетең, сагынма әллә соң бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Йолдызлар көттердем, ул синең бәхетең, сагынма әллә соң бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Ташланып дисең, мәхәббәт юк дисең, сөю дисең тик хыялда. Яну бар, кию бар, назлы сөю бар, булган төзәлә дөньяда. Йолдызлар көттем, ул синең бәхетең, сагынма әлегә соң бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Йолдызлар көттем, ул синең бәхетең, сагынма әлегә соң бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Башта да күрмәгел, кояшта күлләгән, ялгызда ялгызлык еракта. Гөлләргә күмелеп, назларга төренеп, яшәрмен бары сез булганда. Йолдызлар көттем, ул синең бәхетең, сагынма әлегә соң бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Йолдызлар көттем, ул синең бәхетең, сагынма әлегә соң бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Күңелем түрендә, хыялым түрендә, иң якты йолдызым син бүген. Иң якты йолдызым син бүген. Өр-яңа җыр җырлап китәсем килә. Тешең барда тешлә, көчең барда эшлә, шатлана бел туган көнгә. Яшьлек бик тиз узды, кигән күлмәк тузды, кире кайтып булмый үткәнгә. Бирелә бер хискә, туя белмәгәч тә, яратуым калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Гомер уза димә, башларыңны имә, онытырга кирәк кемгә дә. Чәчләргә шау, матурлыклар куна, мәхәббәт белән кабык гомергә. Бирелә бер хискә, туя белмәгәч тә, яратуым калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Көчем барда тешлә, көчем барда эшлә, шатланам туган һәр көнгә. Яшьлек бик тиз уза, кигән күлмәк туза, кире кайтып булмый үткәнгә. Бирелә бер хискә, туя белмәгәч тә, яратуым калсын йөрәктә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Сүрелмәсен учак, суынмасын кочак, олыгаеп барган мәлдә. Олыгаеп барган мәлдә. Көчем барда эшлә, шатланам туган һәр көнгә. Менә, Гөлнар, ниһаять, сез дә тукталдыгыз. Нәрсә булды инде тагын, Газинур? Рафаэль, чыга әле, чыга әле. Әйттем бит мин сиңа, үзенең яраткан җыры белән тәмамлый тамашаны дип. Һа? Чыга әле. Тукта әле, Газинур, нәрсә шаулыйсың соң син, ә? Абылхановның телефонына язып кына маташайым, ә? Кара әле, миннән дә өлгер булмакчы. Менә шундый шома егет ул. Юк, Газинур, тукта, син минем яклымы соң, юкмы? Синең яклы бит инде. Карагыз әле, егетләр, Газинур, син концертны алып баручымы, әллә таркатучымы концертта? Эй, Яна, булды, бетте. Кызык та түгел сезнең белән. Талаша да белмисез. Эй, тормышның бөтен кызыгы да аның талашмый калуда. Шулай бит? Эй, Резидәкәем, мин дә сине өзелепләр яратам. Менә шундый үзәк өзгеч хисле мизгелдә без үзебезнең концертыбызны тәмамлыйбыз. Ләкин әгәр дә сезнең күңелегезне кем кемне дигән сорау кытыклап тора икән, мин сезгә җавап бирәм. Без сезне яратабыз. Менә шул сорау килде. Рәхмәт. Таныш кына мәхәббәт каршына. Хушыгыз, кайтамада онытыласың. Бу саубуллашу әле бу саубуллашу. Хушыгыз, кайтамада онытыласың. Бу саубуллашу әле бу саубуллашу. Узмады күпмидер бар әле сүзләрем иргәнә сөйләргә, сөйләргә. Яшьлектә төн кыска сызыла, таңдышта вакыттыр кайтырга өйләргә. Хушыгыз, кайтамада онытыласың. Бу саубуллашу әле бу саубуллашу. Хушыгыз, кайтамада онытыласың. Бу саубуллашу әле бу саубуллашу. Биерек җырладың, озаттык ярларны, озаттык еракка, еракка. Озаттык аларны без еллар түренә, истәлек җырлар йөрәктә. Хушыгыз, кайтамада онытыласың. Бу саубуллашу әле бу саубуллашу. Хушыгыз, кайтамада онытыласың. Бу саубуллашу әле бу саубуллашу. Бу саубуллашу. Афәрин! Рафаэль Якупов! Һәм Татарстанның атказанган артисткасы Резеда Шәрәфиева! Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.